Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресенә рәхим итегез. Бүген без сезнең белән физикада булган эш һәм йөгәрлек төшенчәләре белән танышып үтәрбез. Физикада эш төшенчәсе ул билгеле бер физик зурлык һәм аны исәпләргә мөмкин һәм үлчәргә мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә җисем көч тәэсире нәтиҗәсендә хәрәкәт итә икән, бу вакытта эш башкарыла. Шул ук вакытта ниндидер бер көчнең тәэсире нәтиҗәсендә җисемнең тизлеге үзгәрә икән, ул әлбәттә артырга да мөмкин, кимергә дә мөмкин. Шулай ук эш башкарыла. Әгәр дә инде көчнең тәэсиреннән башка җисем хәрәкәт итә икән, мәсәлән, ул инерция буенча бара икән, бу очракта инде эш башкарылмый. Ягъни без әйтә алабыз, җисемгә көч тәэсир иткәндә генә һәм инде җисем хәрәкәт иткәндә генә механик эш башкарыла. Шуңа күрә механик эш ул көчнең шушы көч тәэсире юнәлешендә үтелгән юл зурлыгына тапкыр чыгышына тигез. Эш берәмлеге итеп 1 метр юлда 1 ньютон көчнең башкарылган эшен кабул итәләр. Инглиз галиме Джоуль хөрмәтенә эш берәмлеге Джоуль дип атала. Ягъни 1 Джоуль ул 1 ньютон тапкырланган 1 метрга тигез. Мәсьәләләр шишкәндә әлбәттә берәмлекләр буларак килоджоульләрдә һәм мегаджоульләрдә кулланылырга мөмкин. 1 килоджоуль ул була 1000 джоуль, ә 1 мегаджоуль ул була инде 1 миллион джоуль. Шул ук вакытта игътибар итик, әгәр көч юнәлеше җисемнең хәрәкәт юнәлеше белән туры килсә, ул вакытта бирелгән көч уңай эш башкара. Әгәр дә җисемнең хәрәкәте куелган көч юнәлешенә капма-каршы юнәлештә булса, бирелгән көч тискәре эш башкара. Әгәр дә җисемгә тәэсир итүче көч юнәлеше хәрәкәт юнәлешенә перпендикуляр булса, эш 0-га тигез. Механик эшнең нәрсә икәнен тулырак аңлар өчен кечкенә генә мәсьәлә дә шишеп китик. Күләме 0,5 куб метр булган гранит плитәне 20 метрга күтәргәннәр. Гранитның тыгызлыгы билгеле булса, башкарылган эшне исәпләп табыйк. Мәсьәләнең шешелешен сез экраннарда күзәтә аласыз, димәк безгә бирелгән күләм, тыгызлык һәм биеклек. Исәпләп табарга кирәк эшне. Эшне исәпләү формуласы F тапкырланган S. F биредә ул авырлык көченә тигез. Авырлык көчен без исәпләп табабыз G тапкырланган M формуласы буенча. Масса безгә билгеле түгел. Массаны исәпләп табу өчен без тыгызлыкны күләмгә тапкырлыйбыз. Ә үтелгән юл безнең бу мәсьәлә кысаларында инде биеклеккә тигез. Шулай итеп без исәпләп табабыз. Масса тигез 1250 кг, авырлык көче 12250 ньютон һәм эш килеп чыга 245 килоджоуль. Шул ук вакытта без әйләнә-тирә дөньябызда күзәтә алабыз. Гадәттә бер күләмдәге эшне төрле кешеләр, төрле техника, төрле вакытта башкара. Бу күзәтүләрне тасвирлау өчен физикада егәрлек дигән төшенчә кертелә. Ягъни егәрлек ул бер вакыт берәмлегендә башкарылган эш микъдары. Башкача әйтсәк, егәрлек ул эшнең шул эшне башкару өчен сарыф ителгән вакытка чагыштырмасына тигез булган физик зурлык. Экраннарга игътибар итик. Егәрлекне исәпләп чыгару өчен эшне, шул эшне башкару вакытына бүләргә кирәк. Ягъни егәрлек тигез була эш бүленгән вакыт. Моның формуласын сез күрә аласыз. N тигез була A бүленгән T. Биредә N белән бирелә ул егәрлек, A хәрефе белән бирелә эш, T хәрефе белән бирелә эшне башкару вакыты. Егәрлек берәмлеге итеп 1 секундта 1 джоуль эш башкарылган егәрлек кабул ителгән. Инглиз галиме хөрмәтенә бу берәмлек ватт дип атала. Ягъни 1 ватт ул 1 джоуль бүленгән секунд. Егәрлек берәмлекләренә килгәндә, мәсьәләләр шишкәндә, шулай ук инде безнең киловатт, мегаватт, милливатт кебек берәмлекләр дә кулланылырга мөмкин. Егәрлек өчен дә бер мәсьәлә шишу үрнәген карап үтик. Димәк, 25 метр биеклектән минут саен 120 куб метр су ага. Әлеге су агымының егәрлеген билгелик. Әлеге мәсьәләнең шишелешен сез шулай ук экраннардан күзәтә аласыз. Димәк, безгә бирелгән биеклек, күләм, тыгызлык, вакыт һәм исәпләп табарга кирәк егәрлекне. Шишу өчен иң беренче кирәк безгә масса. Масса ул тыгызлыкның күләмгә тапкыр чыгышына тигез һәм ул килеп чыга безнең 120 000 килограмм. Димәк, авырлык көче, суның авырлык көче безнең килеп чыга 1 200 000 ньютон. Шулай итеп безнең эш килеп чыга, авырлык көченең биеклеккә тапкыр чыгышы 30 миллион джоуль. Егәрлекне табу өчен эшне вакытка бүләбез. Безнең килеп чыга 500 000 ватт, ягъни 0,5 мегаватт.
Кайсы бер очракларда егәрлек билгеле була һәм, мәсәлән, нинди дә булса бер моторның билгеле бер вакыт эчендә күпме эш башкарылганын исәпләп табарга кирәк була. Бу очракта эшне исәпләп табу өчен без егәрлекне вакытка тапырлыйбыз. Формуланы сез экраннарда күзәтә аласыз. Әлеге мисал өчен шулай ук бер мәсьәлә чишү үрнәген карап китик. Мәсьәләнең чишелешен сез экраннарда күрә аласыз, димәк бирелә. Бүлмә җилләткеченең егәрлеге 35 Вт, 10 минутта ул күпме эш башкарыр. Димәк бирелә безнең егәрлек 35 Вт һәм вакыт 10 минут. Бу мәсьәләне чишү өчен безнең формула А тигез була n тапкырланган t. Шул ук вакытта безнең вакытны секундларда алырга кирәк, ул була безнең 600 секунд. Шулай итеп без 35-не 600-га тапкырлыйбыз һәм килеп чыга 20,000 джоуль, ягъни 21 килоджоуль. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, чираттагы дәресебездә без сезнең белән механик эш һәм егәрлек төшенчәләре белән танышып үттек. Әлеге темаларга караган мәсьәләләрне чишүне без сезнең белән дәресебезнең практик өлешендә дәвам итәрбез. Хәзергә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.